Hayırlı gün Tatarstan, hayırlı gün hürmetli televizor karşılar. 23 sentyabr ertesinde min Oyzila Batırxanova һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга хәерле эш көне, күтәренке кәеф телибез. Артта калган көннәр синеке түгел, алдагы көннәр исән булсак безнеке. Кеш бар чакта эшлисе эшне эшләп, яулыйсы үрләрне яулап калырга кирәк дип яза күренекле Миргазиян Юнус. Бигрәк тә иҗат, җыр, сәнгать дөньясында яшәүчеләр һәр вакыт үсештә булырга, яңалыкка омтылырга тиеш. Бүгенге кунагыбыз да нәкъ шундый фикердә. Ул 25 ел иҗатта. Шул уңайдан зур концерт оештыра. Ул Татарстанның ат казанган артисты Артур Мингазов. Артур әфәнде, исәнмесез, хәерле көн? Исәнмесез, хәерле көн. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Әйе, Аллага шөкер дип башлыйбыз без һәр эшне, һәр ниятебезне. Артур әфәнде, менә чынлап та без инде 25 ел сезнең иҗатыгызны күзәтеп барабыз. Иң элек инде сез 15 ел төркемдә эшләдегез, аннан соң инде дуэт буларак та чыгыш ясадыгыз. Хәзер инде тулы көчкә үз исемегез белән иҗат итәсез. Һәм инде шуның нәтиҗәсе буларак 25 еллыкның зур нәтиҗәсе буларак дип әйтергә кирәк, сез зур концерт оештырасыз. Шул хакта сөйләп киттек әле безгә. Шулай. Әле генә шикелле, менә 25 ел үтеп тә киткән, узып киткән. Бу инде дөрестән дә бик зур концерт булачак. Мин әйтер идем, шундый масштабный, уникаль, бик көчле музыкантлар белән. Монда инде сәхнәдә генә 60-ка якын, үзегез менә уйлап карагыз, 60-ка якын музыкант булачак бер вакытта. Бер вакытта мин әйтер идем, мондый тамаша, мондый концерт әле булганы юк дип әйтсәм дөрес булыр. Әйе, шулай. Кемнәр катнашачак, әйдәгез, сөйләп киттек. Беренчедән әйтеп китәс килә, монда государственный камерный хор Республики Татарстан. Аннары була монда оркестр Инуэнда симфонический. Шулай ук була монда төркем Джаев. Шулай ук инде монда була дуэтларда. Дуэтларында сөйләп китергән. Әйе, кемнәр булачак? Резида Шарафиева, атказан артисткасы, Алсу Абульханова, Эльмира Калимуллина, шулай ук Карина Зиганшина. Менә бик көчле, урысча әйтеп әйтергә кирәк, состав дип әйтергә кирәк. Инде монда бик көчле состав дип әйтәс килә. Аннары менә тамашачыга бик тә залда утырырга ничектер менә теге рәхәт булыр дип ышанып калам. Чөнки дөрестән дә монда күп еллар укыган, менә шушы направление белән, менә шушы музыка буенча музыкантлар булачак. Аның һәрберсе бит скрипкада уйнамаганда, виолончельдә уйнамаганда, баста уйнама, ударныйда, алар һәрберсе бит менә индивидуаль итеп ул проектка киләләр. Һәм менә шушы берләштереп, бер шундый матур бергә менә шундый бик матур концерт булачак. Без инде әйтеп киттек, менә сезнең иң кайнар хитларыгыз да яңгырачак, шулай ук классик җырларны да ишетү мөмкинлеге булачак, шулай бит? Классик әсәрләрен аларны һәр вакыт программага кертергә кирәк дип саныйм мин. Чөнки безнең яшь үсмерләр, балалар шулай ук ишетеп, күреп шушы матурлыкны, шушы нигезне дип әйтәс килә, шушы матур көйләрне ишетеп үсәргә тиешләр. Без артистлар аны башкармасак, каян ишетәләр алар? Шуңа күрә минем программада классик әсәрләр дә була, Алла биргән булса, шулай ук татар халык җырлары да, шулай ук үзем язган җырларым эстрада. Бик көтәбез бу концертны. Сөйләдек, кайчан булачак бу концерт, монысын онытып җибәргәнбез әйтергә. Бу була безнең 1 октябрь. Көтеп калабыз. 1 октябрь урыны Пирамидада. Һәм шул уңайдан, Артур әфәнде, сез бит безгә буш кулдан килмәдегез. Безнең тамашачыларыбызга бүләгебез бар. Чакыру кәгазе уйнатабыз без шушы минутларда. Артур әфәнде, сездән сорау. Сорау гади генә, ничәнче елда минем иҗатны, минем үземне яраткан кешеләр беләләрдер инде дип ышанып калам. Ничәнче елда мин Сәйдәш мәдәният үзәгендә эшли башладым.
Телефон номерларын сіз енді көресіз экранда 554-30-51 шалтыратығыз достар. Яңадан қабатлайбыз сұрауны. Қойшан Артур Мингазов Сәйдәш мәдәниет өзәгендә директор вазифасында эшли башлаган. Бұл сұрауға жауапны білесіз екен, шалтыратығыз. Һәм менә шынында біз енді бұл сұрауға тоқталдық. Сіз Сәйдәш мәдәниет өзәгендә директор вазифасында башкарасыз. Һәм енді менә шынлап та әйтергә кирәк, соңгы елларда әлеге мәдәниет өзәге бик зур үзгәрешләр кичерде. Бик күп мәдәни чаралар нәкъ биредә уза. Һәм монда әлбәттә сезнең тырышлыгыгызны да аерым әйтеп үтәргә кирәк дип саныйм мин. Менә алга таба тагын ниләр күрәчәкбез без әлеге үзәктә? Безнең Сәйдәш мәдәният үзәгендә менә көн саен нәрсәдер шундый зур концертлар, фестивальләр, конкурслар, семинарлар, лекциялар узып бара. Мин бик та шатланам ул әйбергә, чөнки мондый центрлар менә шулай дип яшәргә тиештә. Бик мине шатландыра, сөйнәм шуның өчен безнең балаларыбыз 2000-гә якын бала бүгенге йөри төрле кружокларга. Мәсәлән, ремонтка кадәр 30 кружок булса направлениялар, бүгенге көндә 60. Үзегез күреп торасыз, ул бик каты шундый яхшы күрсәткеч, показатель дип әйтергә, күрсәткеч. Монда инде өлкәннәр матурлап йөри, аларында шулай 10 направление, ул стретчинг, ул бию түгәрәкләре, ул мобильный ликбез, менә бит өлкән кешеләргә өйрәнергә кирәк, ничектер телефон белән пользоваться итәргә. Шуңа күрә күп. Һәркем үзенә кирәклесен табала һәм концертларда шулай ук бик еш оештырыла. Концертлар Аллага шөкер бик каты күп. Һәм бик тиздән сезнең Фантазия джаз оркестрының шулай концерты булачак, әйеме? Безнең Сәйдәш мәдәният үзәгендә профессиональ коллективлар да бар. Ул менә джаз оркестр Фантазия. Бу дөрестән дә профессиональ коллектив. Монда 20-дән артык музыкант эшли, бик көчле музыкантлар. Булар инде һәрберсе шундый зур артистлар дип әйтер идем. Шулай безнең современное искусствоны әйләнеп карасак, камерный балет, Пантера, шундый профессиональ коллектив. Һәм безнең әле менә самодеятельный коллективлар бар. Анда инде бик каты күп направлениялар. Анда мен әйтәмеш, өлкәннәр дә йөри, шулай яшьләр дә йөри, шулай балалар да йөри. Барысы да бөтенесе дә Сәйдәшкә киләләр. Менә шулай булсын, килеп торсыннар. Амин, шулай булсын. Гөрләп торыйк. Һәрвакыт менә шулай ачык йөз белән каршы алыгыз безнең инде тамашачыларыбызны, Артур әфәнде. Бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Чынлап та бик күтәренке кәефтә башладыгыз иртәгезне. Без сезнең белән саубуллашабыз, Артур әфәнде. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, алдагы минутларда без сезне изге Коръән дөньясында күргәзмәсен карарга чакырабыз. Без сезнең белән Алабуга дәүләт тарих, архитектура һәм сәнгать музей-тыюлыгының сирәк тупланмалар галереясында. Хәзерге вакытта безнең залда изге Коръән дөньясында дип исемләнгән күргәзмә уза. Безнең галереяның максаты сирәк предметлар җыючы кешеләр белән, коллекционерлар белән килгән кунакларны таныштыру һәм аларның предметын безнең туристларга күрсәтү. Шушы күргәзмәдә 2 туплаучының җыелмасы тәкъдим ителә. Витрина эчендә Татарстан мөфтиятының башлыгы Камил хәзрәт Самигуллинның Коръәннәре, стенадагы рама эчендәге Коръән битләре Дамир Катип Ахмадгалиевның эше. Хәзер мин сезне экспозиция белән якынрак таныштырам. Коръән ул Аллаһ сүзләре. Беренче изге язмалар хайван тиресенә язылган. Махсус сезнең өчен 1000 ел элек Куфи шрифтында язылган, күндән эшләнгән Коръән битен тәкъдим итәбез. Шушы бит газель хайван тиресеннән эшләнгән. Язулар 2 ягында да бар. Шушы Коръән Камил хәзрәтнең китапханәсеннән, аның тышлыгы алтыннан эшләнгән. Өстендә Сөләйман мәчетенең сурәте һәм шулай ук тышлыгында 575 фианит ташы бизәкләр булып торалар.
Витрина ішіндегі шушы ике Құр'ан Камил хәзрәт җыелмасыннан. Алар Сирияда һәм Афганистанда эшләнгән. Игътибар итсәгез, аларның бизәүләре бер-берсеннән аерыла, чөнки һәр илдә бизәү стиле үзенеке. Сирияда эшләнгән Коръән Сульс һәм Насх шрифтлары белән язылган. Биттәге бизәкләрдә Иранда эшләнә торган бизәкләрнең мотивлары чагылдырыла. Бу Афганистанда бастырылган Коръән бары тик шул илгә генә хас булган төсләрдә эшләнгән. Шушы Коръән Сирия президенты Башар Асадның бүлеккә бирә торган экземпляры. Китапның тышлыгында сез президентның эксклибрисын күрә аласыз. 1805 елда Казанда беренче Коръән бастырылып чыгарыла. Безнең витринада шул беренче Коръәннең факсимил изданиесе урнашкан. Шушы рама эчендә Казан басма Коръәненең оригинал экземпляры. Коръәннәр төрле зурлыкта була. Игътибарыгызга Солтан Бейбарсының Мухаккак шрифтында язылган зур Коръәне. Коръән үзе 114 сүрәдән тора. Сүрәләр аятләрдән. Дөньядагы иң беренче тулы Коръәннең экземпляры бу реплика. Дамир Катипның эше. Шрифт Куфи дип атала. Беренче Коръәннәр нәкъ менә шул Куфи шрифтында язылган. Һәм хәзер барлык бастырылып чыгара торган Коръәннәр шушы Усман халифның Коръәне буенча языла. Шулай ук витринада Дамир Катипның эше бу Коръәннең 7дән 1 өлеше. Берничә сүрә күрсәтелгән монда. Шрифт шулай Куфи дип атала. 9-нчы гасыр. Кәгазь ул мамыктан эшләнгән һәм шулай ук тышкы ягы күн белән каплап алынган. 11-нче гасырда Гарәп халифаты байый башлагач, Коръән битләре алтын белән дә бизи башлыйлар. Һәм игътибар итсәгез, Куфи шрифты монда каллиграфия элементларын ала башлый. Безнең каршыда Аль-Фатиха сүрәсе ул кирпичный Куфи шрифтында язылган. Гарәпләр үзләренең хәрефләрен һәм саннарын кирпич рәвешенә китереп, алардан сүзләр җыя торган булганнар. Һәм бу күренеш бары тик Гарәп илләренә генә хас. Төньяк Африка илләрен Мәгъриб илләре дип атыйлар. Һәм ул илләрдә 11-нче гасырда языла торган Коръәннәр шул Мәгъриб шрифтында языла. Сез аны шушы рама эчендә күз алый аласыз. Киләсе эш Зәңгәр Коръән. Барлык дөньяга ул шушы исем астында билгеле. Сүзләре алтыннан язылган һәм һәрбер 600 бите лазурит белән капланган. Гарәпләр лазурит минералын тузан хәленә әйләндереп, барлык битләрен дә шушы кыйммәтле таш белән каплыйлар. Һәм кешеләр өчен бу бик гаҗәпле күренешкә әйләнә. Шушы ике эш шулай ук Төньяк Африкадан Марокко шәһәре шрифт Аль-Фаси дип атала. Коръәннең иң соңгы битендә сызыклар. Шул сызыкларда Аллаһ исеме. Монда инде ул гарәпчә язылмаган, фәрештәләр телендә язылган. Аль-Фаси шрифты һәм шушы төз гаммалары бары тик Марокко иленә генә хас күренеш. Монда Урта Африка, Судан иленнән Коръән бите һәм без монда игътибар итсәк, күрәбез шул илләрдә киеп йөрүче масканың сурәтен. Һәм монда инде күрергә була ничек дингә үтеп керә кешеләрнең көнкүреш гадәтләре. Шушы Коръән битенең оригиналы Иерусалим шәһәрендә саклана. Шулай ук Куфи шрифтында язылган. Сүрәнең исеме алтыннан эшләнгән, шулай Куфи шрифтында һәм бу Коръәннең оригиналын Мөхәммәд пәйгамбәрнең кызының оныгы күчереп яза. Гарәпләрдә 70-тән артык шрифт төре бар. Әмма менә Коръәнне бары тик 4 шрифтта гына күчереп язарга рөхсәт ителә. Аның берсе Мухаккак, тагын бар Насх, Куфи һәм Сульс. 18-19 гасырда Төркия иленең мәйданы бик олы була. Һәм шушы дәүләттә Коръән күчереп язуның берничә стиле була ул вакытта, һәм хәзер безнең алда шушы Госманлы империяның көнчыгыш регионнарына хас булган Коръән күчереп язу стиле күрсәтелгән. Бу шушы китапның беренче бите Аль-Фатиха сүрәсе һәм соңгы бите. Һәм кайбер Коръәннәрдә күчереп язучылар үзенең исемнәрендә калдыра торган булганнар. 19-нчы гасыр Коръән битләре
битләр алтыннан эшләнә ул вакытта. Бу бүлеккә бирелә торган Коръәннәр. Һәм монда игътибар итсәгез, Европадан кергән барокко стиле бар. Һәм бу элементлар, бантлар, монда шулай ук кәрҗиннәр, алар Европа шәһәрләренә һәм илләренә генә хас. Бу күренеш шулай ук турецкая барокко дип атала хәзер культурада. Монда күрше эштә шулай ук битләр алтыннан эшләнәләр. Монда күрергә була мрамордан эшләнгән колоннаны. Бу стиль шулай ук атала турецкая рококко дип. Киләсе Коръән бите Һиндстан дәүләтендә язылган 15-нче гасырда. Шрифт Бикхари дип атала. Бу шрифт Аксак Тимер Һиндстан дәүләтен яулап алганнан соң барлыкка килә. Һәм гарәп сүзләре астында фарси теленә тәрҗемәсе дә бар. Менә бу вак кызыл хәрефләр белән язылган сүзләр ул фарси теленә тәрҗемә. Бу шулай ук Һиндстан үзәк өлеше шушы илнең һәм Бабур Аксак Тимернең оныгы моголлар белән яулаганнан соң Һиндстанны Коръәннәрне шушындый стильдә күчереп яза башлыйлар. Безнең каршыбызда Иран 17-нче гасыр Сәфәвидләр идара иткән вакыт, алар идара иткән вакытта иң бизәкләргә бай булган Коръәннәр языла башлый. Һәм алар безнең көннәргә кадәр сакланганнар. Бу иң беренче бите, шушы Коръәннең монда соңгы бите. Төсләрнең тирәнлеге һәм бизәкләрнең күплеге алар Иранда Сәфәвидләр вакытында языла торган Коръәннәргә хас. 100 елдан соң Иранда Сәфәвидләр урынына хаҗәрләр идара итә башлый һәм алар вакытында Коръәннәрне күчереп язу стиле тулысынча алышынып бетә. Һәм игътибар итсәгез, монда туры линиялар күбрәк була башлыйлар һәм төсләр алар караңгырак оттенклар ала. Барлык рамада күрсәтелгән эшләрнең авторы ул Дамир Катиб Ахмадгалиев. Хәзер бездә кагаз реставраторы булып эшләүче. Ул бу бүтән битләрне кулдан күчереп язган кеше. Һәм ул да Коръәннәрне үзе тулысынча кулдан күчереп яза. Хәзер безнең каршыда аның эше кулдан күчереп язылган Коръән, вак иттереп язылган 1 айлык песи баласының чәче белән олы лупу астында эшләнелә торган эш. Елдан артык Дамир Катиб шушы Коръәнне күчереп язган. Һәм игътибар итегез, минем кулда хәзер 1200 елда язылган Коръән, кулдан язылган Коръән. Һәм шушы изге язмалар, аларның битләре менә шушында күчерелгән. Без сезнең белән Алабуга дәүләт тарихи архитектура һәм сәнгать музей-тыюлыгының сирәк тупланмалар галереясында. Хәзерге вакытта безнең залда изге Коръән дөньясында дип исемләнгән күргәзмә уза. Безнең галереяның бурычы килгән кунакларны сирәк коллекциялар туплаган кешеләр белән таныштыру һәм аларның предметларын халыкка күрсәтү. Шуның белән изге Коръән дөньясында дип исемләнгән күргәзмә буенча экскурсиябез тәмам. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Килегез безнең Алабуга шәһәренә. Без сезне һәр вакыт көтеп калабыз. Балаларга калдыра торган мирасларның иң кыйммәтлесе дин өйрәтеп калдыру дип канатлы сүзләр әйткән бөек мәгърифәтче Ризаддин Фәхретдин. Һәр көннең кадерен белеп, үзебездән соң якты эз калдырып яшик дигән теләктә, мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз.